Ирем жегі ирдәдә, таңы нурлары булып иркәлә. Ал гөлләрем бүләк итәргә, вәгъдә биргән идең көтәргә. Күптән туганы 2013-11 елларда булгандыр. Аны язында КМК шулай торды. Кайвакыт уйнаган идем, шулай ясалма фәһем белән зур эшләргә дип караган идем гына. Чын тавышны берни ди ясалма фәһем тавышы да бер дә алмаштыра алмас. Шундый бер юнәлеш кенә булып калачак. Тагын берәр матур җыр тудырга исәбем бармы ясалма тагын белән? Бу инде эксперимент рәвештә генә булды. Аннан инде алар берсә салышы белән